Kuş. Bir kış, bizde kış. Bir iki iş. Bizde kış. Hayırlı gün. Biz Kitap Radyosu'nun FM dolqында açılуына bağışlanған матбугат конференциясына жыйылдык. Һәм безнең кунакларыбыз Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Садыков Шамил Мөхәммәд улы, Kitap Радиосының баш мөхәррире Миргаязов Алмаз Тахир улы, Мөхәммәтҗанова Сәйдә Айрат кызы, Голос дети тапшыруның 2нче сезон финалисты, җырчыбыз. Һәм безнең әле без килүен көтәбез Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Салим Гараев Айдар Сәйдгәрәй улын. Беренче сүзне Шамил Мөхәммәд улына бирәбез. Шамил Мөхәммәдович, менә бу радионың ачылуының башлангычы ничек булды? Бу кемнең идеясы белән ачылды һәм сез нинди максатлар куясыз бу радиога? Hayırlı gün millettaşlar. Добрый день, коллеги. Мин сүземне башласам килә иң беренче рәхмәт сүзе белән, чөнки бу Китап радиосы безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановның фикере буенча, кушуы буенча, аның булышуы буенча оештырылды. Бу безнең өчен бик мөһим мәсьәлә. Аның төп нияте бу радионың татар әдәбиятын пропагандалау, тарату, киң даирәгә, халыкка, яшь аудиторияга, олы яшьтәге аудиторияга әдәбиятны җиткерү. Менә бу президентыбызның фикере нигезендә оештырылды һәм менә зур гына эшчәнлек алып бару нигезендә оештырылып җибәрде һәм бүгенге көндә эфирга чыкты. Шуңа күрә аеруча мин әйтәсем килә президентыбызга бик зур рәхмәтне. Ишетелмәде шулай. Бик яхшы ишетелде. Начар ишетелдеме? Әйбәт ишетелде. Я хочу повториться на русском языке тоже. Радио Китап создан по инициативе президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миңнеханова. И мы в первую очередь хотим высказать спасибо огромное за поддержку, за помощь, за возможность создания такого радио. И им была поставлена задача найти форму пропаганды татарской литературы в современном технологичном виде, вот в виде радио. Да? Мы прекрасно понимаем, что современные дети, наверное, мало читают книги, к сожалению, у них, и, может, и времени нет. И мы сейчас получили такую возможность, создали для них, чтобы они могли знакомиться с литературой, с поэзией, с прозой в виде аудиокниг, в виде радиовещания. И самое главное, ключевая фишка радио Китап, что он у нас номер один и активно работает на телефонах. У нас есть специальное приложение Web Store и Google Market. И сегодня более, по-моему, 15 тысяч человек уже скачали это приложение и пользуются им. Это номер один сегодня радио Web Store. И люди могут знакомиться с литературой, могут ее слушать, читать через телефоны тоже. Татарча әйтәсем килә, бүгенге көндә татар милли мәдәни мирасын җиткерү, әдәбиятны, поэзияны җиткерү өчен бу Китап радиосына барга килү ул зур адым. Чөнки бүген кеше иң мөһиме телефон аркылы да, менә күрәс фотографиядә Сәйдә кулында телефон тота, бүгенге көндә App Store'да, Google Market'та бу безнең кушымтаны йөкләргә мөмкин, телефонга куярга була. Бүгенге көндә Татарстанда гына түгел, бөтен дөнья буйлап 15 меңгә якын кеше аны телефонына йөкләп бүген Китап радиосын тыңлыйлар. Безнең менә Алмаз әле сөйләп китер. Бик күп кешеләр хатлар да язалар безгә, мәгълүмат та җиткерәләр, тыңлаучылар бөтен дөнья буйлап киң. Гомумән әйткәндә, радио эшчәнлеге буенча безнең өчен бик мөһим әйбер, менә Алмаз Миргаязов, аны бөтенегез дә беләсез. Танылган радиожурналист, ул узак еллар буе төрле радиолар эшләде. Нигездә менә тормышка ашыруында зур энергия көч керткән кеше һәм безнең өчен дә зур ул сөенеч. Аның шундый зур эшкә алынып, заманча, кызыклы итеп, мавыктыргыч итеп, аудитория белән таныштыра алып, рәвештә эшли башлауына аңа да бик зур рәхмәт. Рәхмәт, безнең журналистларыбызның сораулары әле булыр. Чираттагы сорау Алмаз Тахир улына. Алмаз, менә әйтеп китсәгез иде, беренчедән радионың эштәлеге хакында күпме кеше эшли монда хәзерге вакытта, нинди программалар була һәм планлаштырыла. Шулай ук менә бу FM волнасын долкынында эшли башлау, ул ниндидер яңа аудитория сүз көтәсезме моннан хәзерге аудиториядан аермалы буларак? Зур рәхмәт, Рәмис, хәерле көн, хөрмәтле коллегалар.
Хайырлы көн милләттәшләр, теләктәшләр. Инде 98.6 мегагерц FM эшләгән тыңлый торгансыздыр. Бармы тыңлаучылар? Беркемдә ишеткәне юк. Журналистлар үзегез ишеткәнегез юк. Ярый, ишетерсез, Аллаһы бирсә. Башта мактаныштан башлыйсым килә, бу йортлыкны алып кайту. Мин шутлап чыгардым. Соңгы 18 ел эчендә Мәскәүдәге федераль конкурс комиссиясендә милли концепция белән җиңеп чыккан беренче радио бу. Безнең һәм бу безнең милләтебезнең, безнең җитәкчелегебезнең дип әйтик, һәм Татмедианың зур җиңүе дип саныйм моны. Инде радионың эштәлегенә килгәндә, радионың эштәлеге исемендә һәм аның шигарендә безнең шигар һәрберигә таныш килер. Милли моңнар һәм китап дип атала. Һәм шушы шигар эчендә инде безнең радиобызның барлык идеясе, бөтен концепциясе, бөтен эштәлеге сыйган. Ягъни мәсәлән, һәрбер кешегә, һәрбер өйдә, татарлар яшәгән һәрбер төбәктә яшьтән таныш булган җырлар оригиналь башкарылышта һәм заманча үзгәртелгән ремикс рәвешендә җырлар урын алган безнең радионың музыкаль өлешендә. Шулай ук инде әлбәттә радионың фонетикасы яңарып тора. Бүгенге көндә иҗат ителә торган милли төшенчәсенә туры килә торган заманча шлагерлар һәм хитлар белән музыкаль эштәлегенә килгәндә шулай. Инде программаларга килгәндә бүгенге көндә Китап радиосының программа эштәлегенең иң төп өлешен әлбәттә матур әдәбият, матур сүз алып тора. Бу шигырьләр, хикәяләр, романнар, повестьлар. Иртәнге сәгать 6-дан кичке сәгать 10-га кадәр безнең шушы мин әйтеп узган җырлар һәм музыкаль бизәлеш арасында кыска хронометражлы матур әдәбият, шигырьләр, хикәяләр урын алса, төнне белән сәгать төнге 10-нан иртәнге 6-га кадәр Китап радиосында узун метражлы аудио китаплар, романнар, повестьлар урын ала һәм алачак. Һәм инде киләчәккә барып әйтә алам, сезнең радиогыз шуны гына тора микән дигән сорауга җавапны алдан ук әйтәм. Юк, аны гына тормаячак. Гомумән китапның концепциясе, гомумән китап сүзенә, китап предметына, китапның эченә нәрсә сыя, нәрсә керә, барысына багышланган булачак. Һәм әлбәттә инде аның исемендә бар милли радио китап дип. Милләт, миллилек эченә нәрсә сыя һәм милләт өчен нәрсә файдалы, барысы да шушы заманча эштәлектә, заманча башкарылышта, заманча һәм оригиналь, уникаль форматта шушы радио кысаларында без тормышка ашырбыз дип ышанабыз. Рәхмәт. Безнең чираттагы кунагыбызга сүз биргәнче роликны карап үтик. Кадерле дуслар, сөенечле хәбәр бар. Китапны хәзер укып кына түгел, тыңлап та була. Китап милли радиосы Казанда 98.6 FM-да. Бу роликны инде сезнең күргәнегез бардыр. Сәйдә, менә бу Китап радиосының ачылуын ничек кабул иттегез? Менә нинди хисләр белән ничек белдегез бу хакта? Бу радионы тыңлыйсызмы? Һәм менә бу ролик президент үз аккаунтына урнаштыргач, нинди дә булса менә фикерләр, нинди фикерләр булды, кызыклы фикерләр. Хәерле көн барчагызга да. Бик күп сораулар булды. Белмим дә кайсына җавап бирергә. Беренчедән, мин бик сөендем шундый тәкъдимгә, менә Китап милли радиосына реклама йөзе булып, реклама ясап, мин бик сөендем. Мин бик шат булдым, чөнки бу чыннан да бик кирәкле һәм оригиналь проект, чөнки Китап радиосында көйләр генә түгел, син төрле шигырьләрдән, өзекләр, хикәяләрдән өзекләр тыңлый аласың.
Һәм инде бар бит инде башка категорияле кешеләр, кем мәсәлән күрми, һәм алар өчен бу инде минемчә бик зур бүләк, чөнки алар китап радиосын тыңлап үзенең яраткан китапларын тыңлый алалар, шигырьләрен. Һәм инде мин кызганычка каршы бүгенге вакытта китапны әз укыйм, чөнки ике укуны алып бару бик җиңел түгел. Шуңа күрә өйгә кайткач, мәсәлән, безнең ашханәдә утырганда безнең бар радио, һәм без китап радионы кабызабыз да, һәм китап радиосын тыңлый башлыйбыз бөтен гаилә белән. Шуңа күрә менә мәсәлән, университетка киткәндә торгач, без китап милли радиосын кабызабыз, кайткач өйгә гел китапны тыңлыйбыз. Реакция булган иде. Миңа үземә дә Инстаграмга, директка язганнар иде, төрле төбәкләрдән, менә Ульяновск шәһәреннән язганнар иде. Без каян тыңлый алабыз микән бу китап милли радиосын? Чөнки бу китап милли радиосы ул бит Казан эчендә генә. Ләкин күбесе бәлки белеп бетермиләр. Менә әйтеп уздылар инде. Хәзер бит безнең Юк, приложение турында хәзер бит бар шундый приложениеда, Google Play Market'та телефоннан йөкли аласың, һәм мәсәлән машинада, төрле җирләрдә хәзер китап радиосын тыңларга була. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Нинди сорауларыгыз бар? Вопросы можно задавать и на русском языке. Татар-информ Зилма Бәрәкшина, иң беренче сорау Шамил Мөхәммәтовичка булыр. Менә сез китап радиосын тыңлыйсыз дип беләм, һәм андагы менә яңгыраган җырларга, әсәрләргә бәя биреп китегез әле. Сезгә ошыймы алар? Сезнең бәягез ништәсе килә? Әлбәттә, мин теге гадәти генә тыңлаучы түгел. Миңа инде көн дәверендә, өйдән кайтканда яки барганда берничә радионы тыңлар туры килә. Чөнки бит әле безнең исегездә булса, җәй көне тәртип радиосы да эшли башлады. Ул да үзенчә бер аудиторияга олорак яшьтә 45+ дип билгеләгән, шулай бит аудиторияга эшли. Мин һәр вакытта ике радио арасында барга киләм, шулай бит. Соңгы вакыт инде 98-6да китапны да куя башладым. Гомумән китап ул бераз бер яшьрәк аудиторияга 35+ дип билгеләгән, шулай бит шул аудиторияга эшли. Шуңа күрә бүгенге көндә татар кешесе өчен бу әлбәттә зур горурлык. Бүген Казанда бер юлы 4 татар телле радиостанция эшли. Болгар ФМ бар, татар радиосы бар, тәртип менә хәзер китап. Шуңа күрә Курай ФМда юк, кызганычка каршы ул УКВда гына, ләкин бөтенесен алсаң бергә 5 инде дә. Шуңа күрә бүгенге көндә татар кешесе өчен Казанда әлбәттә ул зур сөенеш. Без бер юлы күпме төрле аудиторияга эшләгән, төрле эчтәлекле булган радиоларны тыңлыйбыз. Әлбәттә менә хәзер китапның килеп чыгуы, әлбәттә ул инде әдәби, мәдәни, музыкаль яктан караганда ул зур ачыш. Бу Алмаз әлбәттә танылган радиожурналист, әлбәттә ул аның эш нәтиҗәсе, ул форматны туя алды. Алмаз форматны туя алды. Анда китап аерылып тора, үзенең бер никадәр аның библиотекасы бар, аның үзенең бер карашы бар, музыкага караш, әлбәттә аны Алмаз тарафыннан, мен белмим ничек формалаштырадыр, анда махсус плейлист формалаштыра, әлбәттә теләсә инде җырлый алмый китапның плейлистына. Шулай ук шигырьләр мәсьәләсендә дәгән, проза мәсьәләсендә дәгән махсус сайлау бар, әлбәттә заманча, Айдар Сәйдгәрәш килде. Заманча, хәзерге заманга туры килгән актуаль булган материаллар чыга, әлбәттә җырлар. Шуңа күрә китап минем өчен ул зур горурлык бер яктан, икенче яктан кызыксыну ята. Мин үзем дә көн дәвре тыңларга тырышам. Мөмкин булса, без Айдар Сәйдгәрәш сезгә сүз бирәбез. Рәхмәт. Айдар Сәйдгәрәш, сезгә менә бу радиога нинди бурычлар куела, нинди максатлар куела, һәм менә шушы FM дулкында эшли башлавын сез ничек бәяләдегез, ничек кабул иттегез? Шулар хакында әйтеп китсәгез. Мин сүзне
бурыштан башламасын эми, рахмат сөзүнөн башлар эми. Бул бүт бир күндөгөн ачылган радио түгүл энди, бул зор жол узду. Муну бүт ораторун ачуу убактында башлап жиберди, энди конкурстар алдык. Ошоңа биринчиден аңа рахмат айтасым келе, президентибизге рахмат айтасым келе, бизге тиги булушкан үчүн юнелиштерге ар убакыт оңнап, булушуп, анан айтасым келе Алмазга бик зор рахмат энди. Ул 2 жыл болдуму энди ортунда жүргөнү? Үч жыл. Анан Шамилга бик зор рахмат, мене тиги өзүнө китип, жакын итип, шулкар жанып иштеген үчүн ул мене ишине кирип чыккач гана көрөбүз аны. Анын артынан эмне иш болгон, ничек тырышлык менен, ничек тилек менен иштөө. Бул мене зор жол. Бүгүнкү күнгө бик зурак, бик оор келдик биз аны. Анын тиги базасын жыйырган чаклы башлап жиберген пандемия өз сөзүн айтты. Шуңа зор казаныш деп билем биздин үчүн. Әле маалышы бит биздин тиги жыр радиосу гана. Татар адабиятын ачып жибере деген ушул байлыгын көрсөтө тургандай радио жок. Шундан үмітлер генә инде киләчәккә, үмітлер үзенең тыңлаучыларын табыр дип, халыкның күңеленә керер дип өмет итәбез. Һәм татар әдәбиятын үстерүенә үз өлешен кертер дип тә уйлыйбыз без. Ул бит язучы язып кына утырып, теге халыкка барып җитмәсә, аны язучының күңелендә дә теге җаны тудырмый. Булай без барып җитербез дип уйлыйбыз. Халыкка да, китапларында безнең татар әдәбиятын күбрәк кызыксыну ятыр дип торабыз. Шуңа бурыч күбрәк халык белән эшләргә, кеше белән эшләргә, язучылар белән булмас эшләргә. Теләк бар, булдыра аласың. Шуңа уңышлар теләп калу гына инде безнең күбрәк. Шуңа барып чыкса, Алла берсә, җырып чыгарбыз, үз тыңлаучын табыр дип торабыз. Бурыч шул күбрәк язучылар белән эшләргә, яңа язучыларны түгел җырчыларны да табырга, татарны biz бит инде күнеккән, күрсәтеп тә кичә генә авылдан күчеп килгән, әнисен сагынып теге далаларын сагынып ята. Алай гына түгел, татарлар төрле бит ул. Ничә буын Казанда, шәһәрдә торган татарлар да күп. Аларга диккать күрсәтергә кирәк, аларның да тилекләрен күрергә кирәк. Шуңа эшләр зур, планнар да зур. Алла берсә, җырып чыгарбыз. Шуңа уңышлар, җегетләр. Мен сүз шуннан чыгам. Рахмат. Мас әйтә сүзем бар иде. Ярый. Сораулар. Айдар, ул сезгә сорау булыр. Менә китап радиосын башка шәһәрләрдә FM дулкында ачу планлаштырылмыймы алай булай? Планнар бар, барлыгыннан. Һәр биттеге ешлыклар бик юк. Ул жагы бар, аннан соң бар әдәби радио ул теге бик байлык китердегенә бер түгел инде. Ул теге телчелек белән, тел үстерү дигән фикер белән ясалган. Барыбер нәрсәләр тырыштырабыз, планнар бар, барып чыгыр дип ышаныч та бар. Беренче рәттән барып чыгарга тиеш инде, Чаллыда ачырга җыенабыз. Чаллыда теге бар халык мохтаҗ, татар җырларына, татар әсәрләренә, татар әдәбиятына. Аларга да җиткерәбез дип өмет итәбез. Рахмат. Мөршид. Идел журнал Мөршидә Кыямова. Минем Алмазга соравым, яки Айдар әфәнде, сез җавап бирәсез. Менә сез әйтеп киттегез бит инде акча китерә торган түгел дип әйме. Менә бу радиода рекламалар ничек булачакмы? Шул мәсьәләне дә мәсьәләгә дә ачыклык кертегез әле. Фемга чыккан һәрбер радио азмы күпме дәрәҗәдә акча китергә тиеш. Чөнки халыкның игътибары, халыкның тыңлавы ул барбыр да теге исә бу формада ниндидер кремгә әйләнергә тиеш. Ләкин нинди кремгә һәм без приоритетны кая куярга тиеш? Коммерция гынамы, яисә милли мәдәниятне пропагандалау ягынамы? Ансы инде башка мәсьәлә. Реклама булачак.
жауапны тулыландырып тағы берейм әле. Менә әйтеп киттегез бит инде, җырчылар да кирәк дип әйме? Язучылар белән дә эшлибез, җырчылар белән дә эшлибез дидегез. Ә без беләбез, дотациягә акча белән теләсә кем керә алачак. Менә шул җәһәттән сорыйсым килгән иде. Анда ниндидер контроль булачакмы, или акча түләсәләр, теләсә кем җырлый алачакмы? Китап радиосының бірінші күнінен үк ең бірінші принципі китап радиосында ротация деген түшінше юк. Төлеулі ротация деген түшінше юк. Радиоға кіре, әйтуімше, алдан айтып өткенімше, милли түшіншесіне туры келген әсерлер, тарихи әсерлер, ремейклар, һәм бүгінгісі күнде ижад етіле тұрған яшьләрнең, бигрәк тә беренче чиратта өметле яшьләрнең, талантлы яшьләрнең һәм дөрес җырлый торган татар моңына, татар пентатоникасына корылган җырлар урын алачак, алар акчага урын алыр дип уйламыйм. Чөнки акча, әгәр дә без прайсларны чыгарабыз икән, сез әйткәнчә, дөрес әйткәнчә, без этен дә бөтен алырга мәҗбүр булачакбыз һәм тиеш булачакбыз. Шуңа күрә җырларны акчага кую принципта юк. Айдар Сәйдгәрәвич, сезнең әйтәсегез килгән идеме? Бу сорауга сезнең дә җавап бирәсегез. Yok, әйтәм. Акча киләбез дип әйтсәләр, каршылык куймасын инде артыган. Без бит хәләкәт Кызыксынуын күрсәткече була инде, акча китерсәләр. Юк, бүгенге көндә дә Instagramга һәм e-mailга безнең көн сайын бик күп сораулар килә һәм бик күп дәгъвалар килә һәм безгә дистәләрчә җырлар җибәрәләр. Менә моны тыңлап карагыз әле. Кайбер саучыктан ачык әйтәм, сез акча түләмәйдегез, җырны куйыгыз әле дип. Әйтәм, миңа сезнең акчагыз кирәк түгел. Әйтәм, җырыгыз яхшы булса куябыз. Юк икән, юк. Һәм инде сезнең ротация принципында көненә 3-5 тапкыр кую ул шулай ук радионың эчтәлегенә һәм радионың сыйфатына йогынты ясаячак. Шуңа күрә бер җыр көненә бер тапкырдан да артык яңгырый алмый. Бу шулай ук принцип. Рахмат. Һәм Айдар Сәйдгәрәвич, рус телле телевидениедәге рус телле коллегалардан шундый үтенеч килгән иде, радионың эшләп китүе хакында, рәхмәт сүзләре хакында рус телендә дә кирәк иде. Мөмкин булса. Коллеги, ну, на самом деле, очень большое достижение, это большой труд. И у этого дня много родителей. Много родителей. Это в первую очередь президент, который поставил нам задачу, не только поставил, но и всемирно оказывал поддержку по прохождению всех этапов этой работы. И огромное спасибо Айрату Ринатовичу Зарипову, который начинал эту работу, был зачинателем ее. Спасибо в первую очередь Алмазу, который эту работу прошел. Где-то были моменты, может быть, и непонимания, но всегда умел убеждать и находить слова. И Шамилю Мухаммедовичу отдельное спасибо за то, что воспринял этот проект и душой переживал и делал все, чтобы он состоялся. И запрос, откуда это взялась радиостанция, мы, слава богу, уже прошли тот этап насыщения татарскими музыкальными радиостанциями. И запрос именно разговорного радио и смыслового радио. И вот мы пришли вот как раз к этому этапу и начинаем именно литературную радиостанцию. Это, я считаю, новый виток развития языка в целом, татарской культуры в целом. И ожидания большие, поскольку мы вещание начинаем в городах, крупных городах, что большое внимание будет уделено именно татарам, которые живут уже в городах в нескольких поколениях. И это будет соответствовать будет их ожиданиям. И оно сформирует новую творческую татарскую городскую среду, городскую культуру. Это такая важная, значимая задача, интеллектуальную среду. И будет очень серьезная опора татарской интеллигенции, которая у нас существует уже веками в Казани. И очень большой расчет, ожидание, то, что это будет поддержкой для татарской литературы. Не секрет, сейчас достаточно сложно, поскольку, скажем так, аудитория сформировавшаяся, она небольшая, тяжело издавать книги,
И творчество писателям тяжело доводить до аудитории. И создание радиостанции, я надеюсь, это позволит нам расширить, во-первых, аудиторию и доводить до аудитории те произведения, которые есть у нас сегодня, которые продолжают создаваться. Сблизить расстояние между читателями, зрителями, слушателями и вообще между татарами и творческими людьми. Это ключевая задача радиостанции. Оно имеет, скажем так, мультипликативный эффект, который уже на книгоиздании отразится, на целом культурной среде республики и в творческой части и культурологической части. Спасибо, Ахмад. Инди, сұрауларыңыз бар? Слово, конечно, вот вы же стали свидетелем литературного кафе, да, вот этот проект, он такое хорошее звучание получил, и это вот комплекс мероприятий, который мы хотим развивать именно, вот коммуникация наших литераторов и жителей, татар, в целом слушателей, ну, потребителей, скажем так, да. И вот очень приятная новость, вот в Нижнекамске открыли подобное литературное кафе. Я думаю, что мы будем развивать именно разные вот эти форматы взаимодействия, чтобы его было больше. И большие вложения, большую работу мы ведем сейчас. Это по рознице, это вот целый комплекс мероприятий, они взаимовязаны. И я думаю, что вот не только через радиостанцию, чтобы вы понимали, а в целом комплекс мер, который направлен именно вот на развитие вот этого всего. Рахмат, Сүймекер журнал. Olmaz, benim sorum sizgeydi. Biz indi jırlarının, eserlerinin jizilikten ilenüğünü anladık, iyi mi? Şulay demine Xudsovetlar vazifasını kim başqara radyoda? Sizge kelgen 1000 jir arasından da belki bir inci bir tügü de bardır. Nişik soylap alasız аны? Худсовет ол Лилия һәр вакыт, һәр заманда бер кеше булды. Карар кабул итүче бер кеше. Һәм ул кеше мин. Вкустан түгел, мин радиолар өлкәсендә 25 елдан артык эшлим һәм нинди җырның, нинди мелодиканың, нинди күчешнең, нинди инструмент тавышының, нинди аудиториягә ничек тәэсир иткәнен мин беләм. Һәм аудиторияны мин тоерга тиеш, күрергә тиеш. Һәрбер кешене мин белергә тиеш. Менә утырасыз бит сез. Мин һәрберегезнең йөзен күрергә тиеш һәм җыр сайлаганда килеп ирешкән 1000 җыр арасыннан, менә сез әйттегез, бер инҗе бөртеге бәлки бар дип. Әгәр дә ул инҗе бөртеге анда бар икән, мин аны 98% табырга тиеш. Рахмат, ай. Добрый день. Ленар Фархудинов, газета «Бизнес онлайн». При создании радиостанции заявлял, что чтение литературы будет занимать 70% эфирного времени. Вот сейчас какая пропорция? Сохраняется ли этот же принцип? Я помню эту публикацию, да, там было сказано до 70%. Сегодня мы, как бы программная часть занимает около 45%, и к лету мы достигнем ваших цифр, Алла Берса. Еще вопрос? Да, еще один вопрос. По поводу бюджета. Вот здесь написано, что всего 2 человека работает в радиостанции, официально получается. Какой у нее бюджет? Ну, по поводу финансирования, я, конечно, это наша коммерческая тайна, я не хочу раскрывать цифры. Понятно, что радио это не только еще бюджет радио не только состоит из 2 людей, да? Есть расходы на финансирование, техническое обеспечение, плюс у редакции есть свой бюджет по гонорарам. Они большой объем работы проводят по записи аудиокниг, по записи программ. В принципе, у них бюджет равнозначен примерно бюджету других редакций. И там в количестве людей я бы не стал в это вмещаться, потому что очень большая работа ведется с внешними авторами, с записью программ. У них есть свое помещение, есть своя студия, можете потом подняться, посмотреть. У них все технические возможности есть, в принципе, самое современное оборудование, и все условия мы для них создаем. У этих 2 человек задача координировать запись, подготовку, производство программ и, собственно, их производить. А как бы какими голосами и кто будет готовить эти программы, это уже другие люди. И, как Шарм Михайлович сказал, это гонорарный фонд. Поэтому конкретно, сколько мы тратим ежемесячно, я сказать честно не могу.
Да, у нас как бы построение, структура редакции, она немножко другая. Поэтому в какой-то месяц может быть одна сумма, в другой месяц другая сумма. И по мере насыщения программного продукта эта сумма будет уменьшаться, согласно законам экономики. Спасибо. Нидей сұраулар бар? Менә сез әйттегез, 2 генә кеше эшли дип. Ул 2 генә кеше җитәме радионы алып барырга? Радионы алып барырга 2 генә кеше җитми. Һәм елның ахырына хәтле, бу елның ахырына хәтле безнең план куелган 8 кешегә, бәлки хәтта 10 кешегә кадәр без җиткерергә тиешбез әлеге штат расписаниесен дип әйтик. Монда инде керә программалар әзерләү һәм радиодан тыш, эфирдан тыш әйберләрне оештыручы шул ук СММщиклар, шул ук пиарщиклар һәм башка белгечләр белән бер-бергә исәпләгәндә 10 кешедән артык радио була алмый. Икенче сорау, менә алга таба үзгәрешләр, нинди үзгәрешләр көтелә? Менә мәсәлән, уйламыйсызмы, Татарстаннан читтә яшәгән татарлар, талантлы татарлар белән тапшырулар алып барырга? Мондай уйлар юкмы? Татарстаннан читтәме, Татарстанның эчендәме ул талантлы татар. Без алар белән эшләячәкбез, әгәр дә ул талантлы татар әле үзенең талантын матур итеп, креатив итеп, заманча итеп аудиторияга җиткерә дә белә икән, без андый кешеләрне биш куллап тартып алачакбыз. Читтәме ул, Татарстандамы, анысы безнең өчен мөһим түгел. Җавап җиттеме? Халил Шамиль, Татаринформ. Будут ли учитываться авторские права тех авторов, чьи произведения будут озвучиваться и использоваться? Очень важный вопрос. Да, мы этим будем заниматься. Аюмши. Менә башка радиолар тәҗрибәсеннән күреп беләбез бит инде, башка радиолар ниндидер проектларда оештыра, Алмаз, җыр фестивальләре. Сезнең радиода да андый проектлар каралмыймы, әдәбиятка кагылышлы бәлкем? Әлбәттә карала. Гомумән Китап радиосы ул бер инструмент кына, шушы инструмент янында булачак безнең күзаллавыбызча тулы индустрия, кайсыдыр ки милли продуктны, милли җырларны торгызу, кире кайтару, яңа яңгырашта тәкъдим итүне стимуляцияләүгә юнәлтелгән чаралар булачак. Концертлар булачак, шулай ук булачак ниндидер әйтүемчә стимуллаштыручы чаралар, кайсыдыр ки бүгенгесе көндә иҗат итүче яшьләр һичшиксез әйләнеп кайтырга тиеш татар җыр сәнгатенең тамырларына һәм үткәндә калган, онытылып калган, күмелеп калган җырларны үзләренең репертуарына алырга тиешле чаралар без эшләргә тиеш. Үзебезнең өстебезгә шул бурычны алабыз. Рахмәт. Алмаз абый, менә Китап радиосы бит инде ничә уже күпме вакыт үтте. Менә сез инде аудитория белән дә бик тыгыз эш итәсез Инстаграмда, шулай ук бит инде менә тыңлаучылар тарафыннан кайсы әсәр яки шигырь популяр, алар бит инде сорап алалар, шул әсәр яңгырасын иде дип, яки әйтеп булмаса, нинди автор кызык тыңлаучыга? Айрым авторларны әйткән кеше юк. Гомумән аудитория бит ул авторны кулланмый. Ул куллана әзер продуктны. Кайсыдыр хикәяне яратып укый, лайклар куя Инстаграмда, караулар саны шиктән аша, кайсыдыр әсәрне әзрәк карыйлар. Менә шуңа карап без әлбәттә активлыкны һәм кызыксынуны карый алабыз. Менә шул кешене укыгыз әле, бу кешене укыгыз әле дип әйтүче кешеләр юк. Бар әлбәттә, элекрәк язучыларны укысагыз иде, элекрәк шагыйрьләрне укысагыз иде дигән тәкъдимнәр бар. Инде кемнәр популяр, кемнәр укыла, инде алар һәркемгә мәгълүм. Зифа Кадирова, Нәбирә Гыймаддинова, Физалия Дәүләтгараева, тагын кемнәр бар? Рәмзия Абдулхакова һәм башкалар. Рахмәт. Бәйләнә торган бер сорау бирсәм ярыймы? Әлбәттә. Менә безнең радионың, Китап радиосының йөзе Сәйдә әйме? Сәйдә белүемчә бик яшь кыз әле ул безнең. Аудитория 35 яшьтән өлкәнрәк тыңлаучылар диергән. Менә шуңарда аңлатма биреп китегез әле, сез җегет кеше буларак кыз кешене сайладыгызмы? Чибәр кызны. Дөресен әйткәндә, радионың йөзен сайлаганда аудитория эченнән мөршидән алып без куярга тиеш түгел.
андый бурыч бездә юк. Шулай бит. Без Юганнан түгел. Дөрес аңламадыгыз. Радионың йөзен, гомумән пиар компанияның йөзен сайлаганда, сайлыйлар Сәйдә кебек дөнья күләм, Россия күләм танылган кешене. Мәсәлән, име? Инде аңа 20 яшь кенә булу бу бер нәрсә турында сөйләми. Ул зыян китерми. Чөнки бүгенге көндә радиода җырлаган кешеләр, җырчыларның уртача яше шулай ук 25-30 яшьтер. Шуңа күрә радио эчендәге кеше белән радионың тышындагы кешеләр алар бер үгәй бер түгел. Таныту өлкәсендә менә нинди дә булса проектлар, роликлар тагын әзерләмисезме менә Сәйдә? Без Сәйдә белән сөйләштек инде, һич югы ел ахырына кадәр генә безнең йөзебез булып тора әле дип ул ризалашты. Алга таба нәрсә уйлап табырбыз, шулай ук аны кулланырга планлаштырып торабыз, әгәр дә ул каршы килмәсә. Мин бер дә каршы түгел, форсаттан файдаланып, Алмазов, сезгә рәхмәт әйтәсем килә барлык оештыручыларга, Китап милли радиосын оештыручыларына, җитәкчелеккә, һәм инде иң мөһиме безнең президентыбызга, чөнки бу проект чыннан да бик кирәкле һәм безнең мәдәниятыбызга зур этәргеч булыр дип ышанып калабыз, Алла бирсә. Өстәп әйтәсе килә, проектлар буенча безнең менә хәзер Алмаз үткәрдек сөйләшүләр милли библиотека белән, Мәдинә Фатыйховның белән шулай бит инде. Хезмәттәшлек буенча, чөнки менә безнең билгеле булганча милли библиотекабыз ачылды, яңа форматта заманча эшләүче объект шулай бит инде. Һәм безнең Китап радиосы дагы. Булар шуңа күрә бер-берсенә тәңгәл киләләр бу проектлар. Шул арада дагы эшчәнлек алып барылачак, ниндер яхшы, ниндер үзгәртү, яңарту, ниндер проектлар булыр мөмкин Алла бирсә. Татаринформ. Да, А у вас не было такой идеи, так как у нас республика многонациональная, ну хотя бы раз в месяц читать произведения авторов другой национальности, то есть на родном языке, там, чуваш, варийцев, там... Нет, у нас такой идеи не было еще. Не было такой идеи, да? А? Милли, слово «милли» означает как бы приверженство одной национальности. Да, на русском языке у нас информация будет, а на других языках Татарстана мы как-то не планировали. Алсу Габдуллина, сәхнә журналы. Алмаз абый, минем сорауым сезгәдер инде күбесенчә. Менә без радиода белүебезчә зур күләмле әсәрләрне порцияләп берничә көн рәттән тыңлау мөмкинлеге бирелә, шулай бит. Без телевизордан сериалларын да шулай карыйбыз. Ул инде күпмедер күләмдә кешене әлеге телевизоргамы, радиогамы бәйли. Мәсәлән, көн сайын шул бер үк вакытта кирип карау мөмкинлеге булмаган чиракта әсәрнең өзекләре төшеп кала. Менә шул әсәрләрнең ахырдан ниндидер әзер бер өлешен картотека рәвешендә тыңлаучыларга тәкъдим итү турында уйламадыгызмы? Кабаттан әйләнеп кайтып тыңлап булсын өчен. Бик кирәкле сорау, дөрестән дә, ул язмалар подкаст рәвешендә һәм аудиокитаплар рәвешендә безнең тиздән булачак сайтыбызда урналачак. Аллаһы бирсә, һәм инде эфирда шушы сайтка, шушы чыганакка сылтама булачак, һәр даим без әйтеп торачакбыз. Ишетмәдеңме, тыңлый алмадыңмы, тегендә кирип кара. Син тыңларга теләгән әйбер, сиңа кызык булган әйбер менә бу төштә дип булачак, Аллаһы бирсә. Сайтны узак ясыйбыз, ләкин яхшы итеп ясарга тырышабыз. Булачак. Рәхмәт. Мәгариф журналына тәһсәбизәмне Китап радиосы дигән вакытта аның сүз тәмен, сүз җигәрен белгән кеше радиода яңгырап торсын инде. Мәсәлән, тыңлыйсың Болгар радиосын, гаепләп әйтмим. Ләкин анда иртән яктан башлыйлар, мәсәлән, телләреннән нәрсә килә, шуны менә әзерлексез формада. Миңа аларга караганда Саба толкыннары, мәсәлән, Арча радиосы, аларның ничектер алданрак әзерләнгән кыяфәттә. Менә сез кайсы кыйбала сөйләсәгез иде, элекке Татарстан радиосындагы алып баручыларны. Аннан Татарстан радиосында бик күп кенә әдәби радиоспектакльләр бар. Андый фондлардан башка редакцияләрдән элемтә
алып ничектер пайдаланмасызмы? Анда mesela бик матур гына мәсәлән элеклектән җыелган хәзинә, әдәби хәзинәләрне. Радио спектакльләрен дейсез, Радио спектакльләр белән. Радиоспектакльләр темасы бик, безнең өчен бик авыр тема. Чөнки FM-да хезмәт күрсәтү, FM-да сөйләү, халыкны җәлеп итү өчен сигналның сыйфаты кирәк. Сигнал булырга тиеш чиста һәм үтә күренмәле. Кызганча каршы, элеккеге спектакльләр һәм драматургик яктан эшкәртелгән әсәрләр, әдәби әсәрләр кызганча каршы сыйфаты ягыннан калыша, күпкә калыша. Анда урысча әйткәндә частотно динамический обработкалар башка төрле. Алар безнең радио эфирында аерылып торачак. Әгәр дә туры килә торган, безгә ярый торган сыйфаттагылар бар икән, без бик рәхәтләнеп алып, аларны тамашачыга тәкъдим итәчәкбез. Бу бер сүзсез. Ә инде нәрсә теленә нәрсә килде, шуны әзерлексез сөйләп утыру дигәннән төрле радиолар бар. Андый радиоларда мин дә эшләдем. Андый радиоларны булдыруда хезмәт куйдым. Бу ничек дип әйтим, ул вакыт өчен, чыккан вакыт өчен Татарстан радиосыннан аерылып тору өчен кирәкле формат иде. Бүгенге көндә шул формат дәвам итә. Ул форматка инде минем хәтеремдә генә 23 ел кимендә. Әгәр дә аларның тыңлаучысы, аудиториясе, тамашачысына бу ошый икән, сөйләсеннәр. Әзерлексез сөйләсеннәр. Димәк, алар кирәкле әйберне сөйлиләр. Газеттә шулай бит. Кемдер ирек мәйданына алдыра, кемдер алдырмый. Кемгәдер ул ошый, кемгәдер ошамый. Шулай бит. Кемгәдер аның сленгы, аның нәрсә язуы ошый, кемдер ала да, нәрсә инде бу килде китте сүз дип тотып ата. Шулай бит. Һәр радионың, һәр масса күләм мәгълүмат чыганагының үзенең аудиториясе бар. Шуңа күрә, әлбәттә, заук темасында әйе, масса күләм мәгълүмат чарасы һичшиксез, бер сүзсез аудиторияны тәрбияли. Бу дөрес. Сез хаклы. Тырышырбыз. Пожалуйста. Да, я как раз хотел задать вопрос. Вот есть радио Тартип, и не будет ли между вами борьба за аудиторию? То есть не нацелены ли вы на одну и ту же аудиторию? Ну, здесь проблем нет. В принципе, они друг друга дополняют. Как два родственника, как они друг друга дополняют. Аудитория немножко отличается по возрасту, то есть плюс 35, там, плюс 45, и потом Тартип радиусы, они более ориентированы на национально-культурное богатство, на традиции, то есть это на религиозное направление, плюс, ну, она очень, Тартип имеет свою четкую аудиторию, очень она, мы же не просто так ее возродили, да, на нее очень большой спрос, на Тартип в аудитории 40+. А Китап — это немножко более средний возраст, и у него направление — это литература, то есть музыкальное литературное направление. И здесь больше произведений, а вот Тартип — там разговорный жанр. Программ много очень. Если вы сами слушаете, Тартип нет? Раньше слушал. Вот послушайте наше радио Тартип, и там много информационных, аналитических программ, много интересных там бесед. То есть это определенная аудитория, неповторимое радио. Китап, он тоже абсолютно не похож на Тартип, это музыкальное литературное направление, более средний возраст и более там, ну, свои особенности. Они, в принципе, друг друга дополняют. Даже вот знающие люди, которые разбираются в этих вопросах, разбираются в форматах и аудиториях, тоже невольно задают вопрос, когда вот объясняешь, а что за радио? Вот такое, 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 такое. А, второй Тартип, что ли? Я говорю, нет, не второй Тартип. Тартип — это отдельно. Тартип — это преимущественно ретро направление, плюс религия, плюс как бы национальные вещи, и программные направления у них более расширенные, чем у нас. У нас узконаправленное нишевое радио. У нас только литература и то, что написано в книге. То есть фольклор, какие-то кулинарные вещи, татар халық ашлары, допустим, мәзәкләр, татарская история и так далее. То есть те понятия, которые вмещаются в понятие книга. Можно вопрос?
Вопрос касается как раз возраста аудитории, да? Если брать за основу те идеи и цели, которые преследует сейчас радиостанция, не лучше ли будет, если, например, обозначить цифру 18 или от 25 аудиторию, чтобы радиослушатель была более моложе? Смотрите, если мы возьмем 18+, то там нашей аудитории пока нет. Это будет глупо целевую аудиторию направлять, то есть продукт направлять на целевую аудиторию 18+. То есть, естественно, каждый СМИ, каждая радиостанция заинтересована в том, чтобы возрастной ценз целевой аудитории он расширялся. Вот. Мы пока начинаем от 30-35+. Возможно, когда-то мы научим сегодняшних 18-20-летних парней и девушек потреблять наш продукт, национальную литературу, национальную музыку, милли рухны, научим, как бы, чтобы они прислушивались, да? Вот, возможно, этот ценз увеличится в сторону уменьшения, может быть, даже до 18, может, даже до 12. В Хархальде у нас планируются детские программы вечером, но они направлены не на детей, а на их родителей и на их бабушек, чтобы они услышали и привлекли своих детей, чтобы они показали. Вот, ребят, давайте в 9 часов вечера сейчас послушаем сказочку, например. Поэтому целевая аудитория — это одна, а настоящая, как бы, реальная аудитория — это немножко другое. То есть целевая аудитория — это та аудитория, на которую направляется продукт. А кто уже потребляет, а кто уже слушает наше радио — это тоже другой вопрос. Рахмат, Сүйінбике. Менің де шушындайрақ еді сұрауым, Алмаз. Қарағыз әлі, сіз айттыңыз енді планларда бар дедіңіз балалар үшін. Менің де шындай тәқдим еді. Менің де үйімде бар ешөсмір балалар. Алар татарша сөйлешілер, ләкин аларға татарша оқып, алар татар әсерінің темін тапмыйлар әлі. Өзің қышқырып оқысаң, аларға ол бик қызық. Біз мәселен Алмаз Ғимадиевның телефонлы кеже әсерін оқып, күле-күле диваннан жығылып түше яздық. Шундай қызық әсерлеріне балаларға. Біз өскенде бит бар иде татарша тәржіме. Теге дүния классикларының балалар үшін татарша тәржіме китаплары бар иде. Біз шуларны оқып өстік. Сізде де шундай планнар юкмы? Менә шул тәрҗемә әсәрләрен балалар өчен. Ул бит кызык булыр иде. Әлбәттә, адаптив рәвештә, зурларга кызыклы рәвештә һәм радионың форматына хилафлык китермәслек хәлгә җиткереп, сез әйткән әйберләрне без кулланырга риза. Ләкин чиста килеш балалар шигырьләрен һәм балалар әсәрләрен уку, эфирдә уку, ул урысча әйткәндә уйдет мимо. Аны тыңлаучы балалар менә шул вакытта килеп утырып тыңламаячаклар. Ул мөмкин әйбер түгел. Шуңа күрә ничектер аның формасын уйлап бетереп, әлбәттә, балалар әдәбияты ул шулай ук аерым юнәлеш татар әдәбиятында. Аны без аңа игътибар итмәенчә безнең хакыбыз юк. Шуңа күрә без уйлап табырга тиешбез бу материалны ничек бирергә аудиторияга. Безнең ике сорау тагын. Әйе. Шул ук. Сезнең? Тагын сорауларыгыз калмадымы? Бармы? Уточняющий вопрос. А второй человек в редакции на данный момент, это имеется в виду Саида? Или нет? Нет? Саида — это третий человек, вернее, даже четвертый человек после меня, который является лицом радио Китап. А два человека — это один звукорежиссер и одна редактор литературных программ. Сораулар булмаса без төгәллибез матбугат конференциясы. Рахмат, коллегалар, спасибо большое. Слушайте радио Китап 98,6. Рахмат. Рахмат, барыгызга. Рахмат.